Мөсим матбугат үзәге хезмәткәрләре бәйрәмдәге барлык ярышларда да актив катнашты. Журналистлар чүлмәк тә аттылар, кошыкка йомырка салып узыштылар. Копчыкта киеп йөгерделәр, утын кистеләр, гер күтәрделәр, турникта күтәрделәр. Кул көрәшендә катнаштылар, аркан тарттылар, бил алыштылар. Аркан тарту бәйгесендә Мөсим командасы беренче өчлеккә керде. Инде собага моңа кадәр дә килгән бар иде. Бик матур район. Бүген дә бик Татмедианың 15 еллыгы уңаеннан оештырылган бик матур бәйрәмгә җыелдык. Кызыклы бәйрәм булырга охшап тора. Бик яхшы оештырылган ахрысы. Уеннарда катнашырга исәпләп торабыз. Алай көчле уеннарда түгел инде. Чиләк белән су ташу, йомырка кабып йөгерү, шуның ише уеннарда. Шушылай неформаль обстановкада бөтен республикадан коллегаларыбыз белән шашканда бик шатбыз. Әле кайчан шулай мотор көнне бергә җыелышып, көч сынашып, спорт уеннарында катнашып, шулай итеп тәҗрибә алышып, аралашуга кайчан насыйп булыр икән. Бу Татмедиа тарихында беренче тапкыр журналистлар сабантуе. Шуңа күрә дә безне бик каты хис кичерешләр итәләр. Юбилейга килгәндә 15 ел күп срок түгел. Әле 20 еллыгы да булыр, 25 еллыгы да булыр. Иң мөһиме шушы Татмедиа эшләүче егетләрнең, кызларның иҗат берәмлекләренең иҗат чишмәләре саепмасын. Зур сәлам Мөслимгә. Марат Әхмәтов журналистларның халыкка һәрвакыт якын булуын, аның үтенечләрен һәм теләкләрен ишетүләрен һәм хакимияткә җиткерүләрен теләде. Мен айрым хөрмәтемне җиткерәсем килә муниципаль район дәрәҗәсендәге филиалларга. Чөнки алар безнең халкыбызга, газет укучыларыбызга, тыңлаучыларыбызга бигрәк тә якын. Алар киңәшчеләр дә, алар сердәшләр дә, алар яклаучылар да. Шуңа күрә менә халкыбызның тормышын сездән башка һичшиксез күз алдына китереп булмый. Республика тормышын Татмедиадан башка күз алдына да китереп булмый. Һәр йортка бүген Татмедиа басмасы, газета, журналлар килә. Киләчәктә дә бергә калыйк. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөсим телевидениесе.